من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك العزيز الوهاب الكريم الرحيم التواب مالك يوم الجزاء والحساب غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة خالصة عن الشبهات والرياء، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله شفيع الغصة في يوم الحساب. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، خصوصا على الإمام وأول الصحابة وأفضلهم أمير المؤمنين والمنتقين أبي بكر الصديق المجاور في المجد والمنبر والمحراب، وعلى الإمام الهمام أعدادهم أمير المؤمنين والمنتقين عمر الفاروق صاحب الشرع والاغتساب، وعلى الإمام أحلامه أمير المؤمنين والمنتقين عثمان ذي النورين الزكي جميع التي والكتاب، وعلى إمام الهمام أجارهم أمير المؤمنين والمنتقين علي الرضي الوفي أساد الله الملك الوهاب، وعلى الإمامين الهمامين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ya iman getirgen bendeler, Allah Teala'dan hakiki korku bilen korkağız, öyle görmegiz, öyle görügiz fakat Allah Teala'ga buysunan halindegine. Ya eyyuhun nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nefsi vahidah ve khalaqa minha zawjaha ve batha minkum rijalan kathira ve nisaa vettaqullaha alladhi tasaaluna bihi vel arham innallaha kana aleykum raqiba. Ya eyyuhellezine amenu ittaqullaha ve qulu kavlen sadida. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve alihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Бүгінгі тема вағазым болашақ. Енді біз яратмай тұрған шушы өлім турында. Әмма анысы да керек қой, вақытна аны турында да сөйләргә керек. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху хадисе бар. Ишрак дие, искә төшерегез дие, ләззәтләрне кисүчене инде. Анан сорадылар, нәрсә ул ләззәтләрне кисүче? Ул әйтте, үлем дип. Бу Аллаһ Тәгаләнең ишесе шулай дип әйтте, ишрак искә төшерегез дие. Бу ишрак искә төшерсәң, ул сине шушы дөнья исереклектән уята. Менә күп кеше, мәсәлән, мәйтне күмгәндә әзрәк уйлана башлый. Уйлый то, что безнең дә бит анда куярлар дип инде. Анда нишләрбез микән дип кайберләр уйлап куя. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, куллу нәфсин заиқатул маут. Һәрбер җан иясе дие, үлем ачысын татыячак дие. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә. Әнбия сурәсе 35-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни бу аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, һәрбер җан иясе үлем ачысын татыр дигән, татып кына карар дигән. Ягъни үлем ул, менә без ашауны татып карыйбыз, үлем дә нәкъ шулай булачак, татып карарбыз. Әмма үлемнән соң анда икенче тормыш башлана. Ул барзахи тормыш дип атала. Барзахи тормыш ике дөньяны аера торган тормыш. Бу дөнья һәм ахират. Ул барзахи тормыш, ул кабер тормышы инде. И Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва наблукум бишшарри вал хайри фитнах. Ва илейна турҗагун." Аллаһ Тәгалә әйтә, дайшы дәвам итеп, без сезне дие начарлык белән дә, яхшылык белән дә, начарлык белән дә дие сезне сынайбыз ди. Һәм сез безгә кайтачаксыз ди. Аллаһ Тәгаләдән безгә бу дөньяда төрле сынаулар килә. Сынаусыз булмаган кеше дөньяда юк. Сынаусыз булмаган кеше дөньяда юк. Без сыналабыз яхшылык белән дә, без сыналабыз начарлык белән дә. Безгә, мәсәлән, бәхет, шатлык та килә, сөенәбез. Безгә бәла казалар да килә. Һәм ул шатлык та, бәла казалар да һәрбер кешегә килә. Бу дөньяда андый кешеләр юк, кемгә бәла каза килми. Бу дөньяда андый кеше юк, кемгә шатлык килми. Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фа инна мa'ал гусри юсра, инна мa'ал гусри юсра." Дөреслекдә ди авырлык белән җиңеллек ди, дөреслекдә авырлык белән җиңеллек ди. Ягъни авырлык, җиңеллек, андары авырлык, җиңеллек. Шулай ук постоянно шулай итеп килә һәрбер кешегә. Авырлык та кирәк, җиңеллек тә кирәк. Әгәр дә һәр вакытта да кешегә авырлык килсә, ул аны күтәрә алмый.
Егер дә һәр вакытта да җиңеллек килсә, ул да дөньяда тормышның мәгънәсе калмый. Шуның өчен җиңеллек тә кирәк, авырлык та кирәк, җиңеллек тә кирәк кешегә. Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Кул иннал маута аллазӣ тафирруна минху фа иннаху мулақикум." Әйт инде, дөреслекдә үлем ди, кайсысыннан сез югәрәсез ди, ягъни качасыз ди. Дөреслекдә ул сезгә киләчәк ди. Сумма тураддуна иля галимил гайби ва шахада. Аннары сезне ди Аллаһка кайтарырлар. Аллаһка кайтаргач, фаюнаббикум бима кунтум та'малун. Ул сезгә гамәл, нинди гамәл кылдыгыз ди, сезгә хәбәр бирер ди. Коръән-и Кәримдә Җумга сурәсе 8-нче аятта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә. Әлбәттә без үлемнән куркабыз, сорыйлар даже нишләргә дип. Теге менә кайбер кеше үлем вакытында аңар нәрсә әйтергә дип сораучылар да бар. Ул вакытта безнең өмет булырга тиеш Аллаһ Тәгаләгә. Аны онытмаска кирәк, то что Аллаһ Тәгаләнең исем-сыйфатлары бар. Исем-сыйфатлары бар: Ар-Рахимле, аннары Шәфкатьле. Аллаһ Тәгаләнең исем-сыйфатлары бар. Үлгән вакытта үлгәннән соң без кем янына кайтабыз? Аллаһ янына кайтабыз. Аллаһ Тәгалә нинди? Иң шәфкатьле. Рахимнәрнең рахимлесе Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Бер вакыт Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу вакытында bir хатын кыз үзенең бердән-бер сабый баласын югалта. Сугышта инде. Аннары сугыштан соң шушы сабый баласын таба. Яны тапкач, кочаклый, үбә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтә сахабаларга: "Ничек уйлыйсыз ди, бу хатын кыз үзенең баласына рахимлеме ди?" Рахимле ди. Аллаһ Тәгалә безгә тагын да рахимлерәк ди. Шушы ана үзенең баласына ничек рахимле, Аллаһ Тәгалә тагын да рахимлерәк безгә. Менә шуны да онытмаска кирәк, үлгән вакытында безнең өмет булырга тиеш. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, үлгән вакытында ди Аллаһ турында ди яхшы уй белән үлегез ди. Яхшы уй белән үлегез ди. Чөнки без Аллаһка кайтабыз. Хадисләрдә килә, әгәр дә изге җан үлә икән, аның бу дөньяга кайтасы килми. Изге җан теге дөньяга чыкты икән, ул әйтә: "Мине юк, Аллаһка кайтарыгыз" дип әйтә. Аның уже бу дөньяга кайтасы килми. Ул әйтә: "Кая хәсрәт дөньясынамы?" ди. "Юк, мине кая хәсрәт дөньясына кайтасы килми" ди. Ул әйтә: "Мине Аллаһка кайтарт" дип әйтә. Үлем фәрештәгә инде. Менә шуның өчен безнең өстебездә күбрәк изгелекләр кылу. Бу дөньяда инде Аллаһ ризалыгы өчен. Намаз, бигрәк тә игътибар бирү намазга. Рамазан айда ураза тоту, кемнең мөмкинчелеге бар хаҗ кылу, кем бай икән закатын түләү мискиннәргә инде. Аннары Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Айнама такуну юдриккумул маут, ва лау кунтум фи буруджин мушайядах." Сезгә ди, кайда гына булмасагыз ди, даже калын стенага качсагыз да ди, калын стена аркылы качсагыз да ди, үлем бар сезгә киләчәк ди. Ничәдер ел элек Самара өлкәсендә булырга туры килде. Анда Самара өлкәсендә үзенең телевидение бар иде, анда күрсәтәләр. Самарада анда музей бар икән. Сталинның бункеры дип атала инде. Хәзер аны музей ясаганнар. Ишеткәнем, шушы бункерның стенаның толщинасы инде дип әйтәбез 16 метр. Полностью теге забетонированный. Менә кеше үлемнән качмакчы булган иде, стена аркылы шундый калын, Аллаһ нәрсә дип әйтә, бар киләчәк дип үлем ди. Үлем фәрештәгә аңар барыбер, хоть калын стенамы, хоть нечкә стенамы, вакыты җиткәч ул стена аркылы керә дә, сине җаны ала да бар китә инде. Шуның өчен үлем вакыты җиткәч аннан качып булмый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Хатта иза җаа ахадахумул маут, кала рабби ирҗиғун." Хатта ди сезнең безгә берәрегезгә үлем килсә ди, әйтә ди: "Раббыбыз Аллаһ мине кире кайтарт. Ләгалли аъмалу салиха, бәлки мин изге гамәл кылырмын. Фима таракт, кайсысын мин ташладым, кайсысын мин гамәл кылмадым." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Калла, юк ди. Иннаха калимату, ул синең сүзең генә ди. Хуа qa'iluha. Ами вараихим барзах."
İsinin orada dey barzak var dey, perde var dey. İle yub'atun kıyamet günü hatlı dey. Allah Teala mında bizge izge çöre günahlı canlı, kafir canlı. Kafir can, günahlı can, onun ferişte kilgeç, o vakitte Allah'a müracaat etti. Ya Rabbi mala beni kiri koytart, izgi ameller kaldı diye beyte. Allah da nasıl diye yok diye, bu senin sözüne ne diye, seni kiri koytarsam da diye, bararı sen şuluk günahta bulasın diye. Bir hazret bir vaazında söyledi, men grit attırıydım diye, nişep, kişi öldüğünde diye. Hakını anladı, onun ferişteni gördü. Kiri Allah Teala'nı bu dünya koytartsa, barı şolu günahta bulaşak. Özgermi. Mesela işken kişi ölgeç, kiri bana koytarsa, o şolak şeşek iken. Mesela zinaşı kişini koytarsan, barı şol zina kılaşak iken. İşte şolayım iken diye attırıydım diye. Anladım diye, banesta yok kaç diye. Banesta yotkanda diye, meni hazret itkeni bilgeç, mena ağırtı şehirlat kileleri diye hazret benim için dua sırayla dedi. Men dua sıraydım diye. Kak banistan çıkkandan sonra şu kişilerine şirat kaç diye dua da gerektir, Allah da gerektir, dinde bir nese gerektir diye uğraşıyor. Allah'ın unutkan şey, Allah Teala onlar oje böyle kazanan çıkardı, oje Allah gerektir. Mene günahlı canının tabiatı şunday, o şükürsüz, o rahmetsiz. Bizim üstümüzde eğer de biz ağırttık iken Allah bir şifa verir. Biz şükür etirgeç Allah'a. Şükür eti ol Allah'ın dinine basıl. Ol namaza basıl, ol meşitke kelu, Allah'tan gafur sonra günahları için. Mine bu şükür eti ola. Şükür etseniz Allah Teala ete nimetlerini istermin diye. İyi galimler da eyteler, eğer de göresin iken senin nimetlerin kimip bara, istelmeyin, şükür et diye eyteler. Galimler eyteler, şükür eti ol namaza basıl. Gününe 5 vakit namaza basıl. Mine bu Allah Teala'ya şükür eti olayın. Koy kişiler 5 vakit namazda okuy, şükür namazında okuy. Ne? Şükür etseniz de nimetini isteyim diye. Allah da nimetlerini isterler. Nimet ol, tege maddi yoktanına tügün nimet. Biz körəbiz akşam aldağına körəbiz, ol da nimet конечно. No nimet bizim senebetlerge biz nimet. Bizim көңіл тынычлığımız nimet. Tınışlık nimet var. Bağlar nimeti var, etiyeni nimeti var, koşu nimeti var. Mene bәхет nimeti var, nimetler olar көп. Şunun için nimetlerini üstlerge tilimiz iken namazga basarga gerek. Orazaga basarga gerek. Dinge basarga gerek, mında meşike kilirge gerek. Şu vaxtağına Allah da nimetlerini ister inşallah. Subhaneke la bihamdik eşhedü ve la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve semi'u dua. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve nu'minu bihi ve tevekkelu aleyhi ve na'ûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiâti a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. İnnallâhe ve melâiketuhu yusallûne alâ nebiyyi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammed ve alâ âli Muhammed bi'adedi men salle ve son. Allahümme bârik alâ Muhammed ve alâ âli Muhammed bi'adedi men qâgade ve qâm. Ve salli ve sellim aleyhi ve alâ cemî'al enbiya vel mursalîn ve alâ melâiketekel mukarrabîn ve alâ âhli tuâhatike ecmaîn min âhli semâvâti vel ardîn ve arhamna ve ahşurna bi rahmetike erhamer râhimîn. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين وامراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والباغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيموا الصلاة.